Исәнмесез. Үлем үкенечсез булмый. Шулай да барыбыз эчендә якын кешеләргә әверелгән сәнгать, фән, дин әһелләре, күренекле шәхесләребез бу дөньядан китүне аеруча авыр кабул итәбез. Узып баручы елда мондый югалтуларыбыз аеруча күп булды. Бүген Таяну ноктасы студиясендә бакыйлыкка күчкән зыялыларыбызны искә алып, аларның мирасын барларбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Бүген безнең менә шундый искә алу күпмедер дәрәҗәдә хатирәләр киче дә булыр. Сезнең һәрберегез белән, һәрберегез эшләгән өлкә белән бәйле шәхесләр бар. Алар бик күп кызганычка каршы, бик күп зыялыларыбыз китеп барды. Узып баручы елда араларында әлбәттә вакытсыз китүчеләр дип әйтик инде, яшьли китүчеләр бар, ләкин күпчелеге өлкән яшьтәге кешеләр. Илдар абый, менә бу уңайдан безнең зыялыларыбыз инде менә картайды, олы яшькә җитте дә, менә хәзер без аларны шулай озата барабыз дигән фикер тумыймы бу очракта? Менә мин булар хакында уйланам да, шундый бер фикергә киләм. Илһам Шакировтан башланды шикелле, Илһам абыйдан, һәм менә Илһам Шакиров дәвре, аның эпохасы китеп бара. Менә без аннан соң нәрсә эшләрбез икән, кая барыбыз икән, кая таянырбыз икән, минем ул хакта бер шигырем дә бар. Менә шундый фикерләр килә башыма һәм миндә генә түгелдер дип уйлыйм. Менә бу татар мәдәниятен яшәткән, аның шушы зур дәрәҗәгә күтәргән бер буын кызганычка каршы. Менә инде аеруча күп югалтулар булган өлкә дип, язучылар өлкәсен, язучылар берлеге тирәсен әйтергә була. Илсәр ханым, бу уңайдан язучылар берлегендә, язучылар берлеге әһелләренең уртача яшьләре күпмерәк, алар арасында яшьләр бармы, алмашка килүче яшьләр бармы? Кызганычка каршы безнең югалтуларыбыз бик күп булды. Менә бу ел гына безнең 2022 елда 13 язучыбызны без югалттык. Ләкин бу 2021 елга караганда бераз кимрәк. 2001 елда без бигрәк тә күп язучыларыбызны югалттык 21 елда. Һәм бу ел инде безнең күбрәк өлкән язучыларыбыз китте. Аларның урта яшен мен хәзер инде каядыр урта яшьләре 50-60 тирәсендә була торгандыр, барсында кушып әйтсәк инде. Һәм ләкин ничек кенә булса да, менә сез Илдар әфәндегә биргән сорауны дәвам итеп, чынлап та менә безнең хәзерге буыннар алмашы бара, буыннар китәләр. Һәм инде алар урынына яшьләр килми дип әйтә алмыйм мин, яшьләр киләләр, ләкин ул яшьләр әле мәйданга килеп кергән яшьләр үзләренең урыннарын ничек табарлар? Менә бүген киткән язучыларның урыннарын ала алырлармы? Ансын инде вакыт күрсәтәчәк, ансын вакыт сорауга. Безнең инде әйтеп китәсем килә, өлкәннәрдән Резида Павалиева, бөтенесенә дә таныш кешеләрдән, безнең зур шагыйрәбез, балалар өчен бик күп иҗат иткән шагыйрәбез китте. Аннан соң Алевтина Гарзавинаны сез барыгыз да беләсез, төбәкне өйрәнү буенча, ул безнең Казан турында бик матур, бик мәгънәле, тирән әсәрләр язып калдырган, публицистик әсәрләр язып калдырган шәхесебез. Заһид Мәхмүди, журналист, шулай ук ул безнең әдәбиятта мөгъҗизалы сатираны дәвам итүче шундый сирәк язучыларыбызның берсе. Аннан соң безнең Илдар Хайруллин, ул инде безнең сатирик язучыбыз, шулай ук беләсез, сатир өлкәсе безнең әдәбиятта шулай ук ул сирәк кешеләргә бирелә торган. Без менә ике як турында сөйләшәбез. Бер яктан без өлкән буын турында әйтәбез, китеп бардылар дип әйтәбез, икенче яктан яшьләр килә, ләкин үз урыннарын табып бетермәделәр әле дибез. Урта буынга килгәндә, урта буын җитәрлекме, бәлкем өзеклек шунда бардыр. Бәлкем шуңа күрә без бер төрле шарасызлык күрә торганбыздыр. Өлкән буын китте, аларның эзләренә басып килүче кешеләр бик күренми кебек. Әдәбиятта мин өлкән буын китте һәм безнең әдәбият бушап калды дигән фикер белән килешмәс идем. Безнең урта буын язучыларыбыз бар. Менә безнең буын дип әйтсәк инде 60-50-60 яшьлекләр арасында безнең көчле язучыларыбыз, менә безнең бүгенге көндә язучылар берлегенең җитәкләүче Ркая Зайдулланы сез барыгыз да беләсез, аны инде дөнья күләм язучы дип тә мин әйтә алыр идем. Аннан соң инде Зөлфәт Хәкимнәр безнең бүгенге көндә, Марат Кабиров кебек көчле һәм теләсә кайсы телгә тәрҗемә итеп дөнья әдәбияты итеп күрсәтә алырлык әсәр язучылар. Хатын-кызлар арасында да менә Фирүзә Җамалетдинова, Рәмзия Габдулхакова кебек безнең проза өлкәсен җигелеп тарта торган шундый язучыларыбыз бар. Аннан яшьрәкләрдән инде менә безнең Йолдыз Миңнуллиналар, Рүзә Мөхәммәтшиннар буыннар, Рифат Сәләхләр, алар барсы да
әдәбиятта үзенең урынын тапкан кешеләр, инде табып яшьләр дигәннән дә аларның инде үзләренең урыннары бар. Дөресен дә аларны яшьләр дип әйтеп бетереп булмый. Әдәбиятта ниндидер өзеклек бар дип әйтә алмыйм, ләкин мине борчыганы менә бүгенге көн алардан соң инде кемнәр килә, аларны әлбәттә тәгаенләп бетерә алмыйбыз. Ул яга бар шул. Бу уңайдан театр өлкәсе барыбер дә ничектер тынычрак булып күзаллана, шәхсән минем үзем өчен. Әлбәттә, без хәтерләгән һәм хәзерге мәдәният, сәнгать өлкәсен булдырган кешеләр, аның нигезен булдырган кешеләр, әлбәттә инде өлкән буын, бу очракта инде без мәсәлән Шепкинчылар дип әйтә алабыз. Шепкинчыларның да рәтләре сирәгәя бара. Бу елны Наил Дунаевны озаттык, мәсәлән. Шулай ук инде театр өлкәсеннән шулай зур югалтулардан Раушания Юкачева бар. Бу яктан менә аларны алыштырырлык артистлар, яшь талантларны Шепкинчылар дип әйтерлек кешеләрне күрәсезме театр өлкәсе ничегрәк? Әйе. Кем әйтмешли, фани дөнья булгач вакыйга да бар инде аның. Китәләр дә кинәт юк булалар. Әҗәлләргә юк шул бер чара. Әйтелмичә кала күпме сүзләр, бәхилләшергә дә юк ара дип язганы бер шигырендә Лена Пашагырҗан. Менә өлкәннәр киткәндә инде ул беркадәр табигый зман. Яшьләр киткәндә бик авыр. Ләкин барыбер дә юксыну, сагыну, искә алу бар. Шулай ук бер фәйләсүф әйткән бит. Сез алар юк инде дип әйтмәгез, алар бар иде дип сөйләгез. Менә чынлап та без ул артистларыбызны, киткән артистларыбызны күңелебездә бар дибез, хәтердә баралар. Алар безнең тарих китапларында бар, истәлекләрдә бар, алар шулай яши. Башка иҗат кешеләре белән чагыштырганда, мәсәлән, рәссамнан, композитордан, шагыйрь, язучылардан бит әсәрләре кала. Алар ничә буын узса да, бүгенге кебек кабул итеп укый алалар. Ул яктан мин аны һаман әйткәлим дә, драма артистларының бигрәк тә әле узган гасырда бернинди телевидениелар булмаган чактагыларын без бары тик сүз белән генә сөйли алабыз, искә алабыз һәм ниндидер фотолар күрсәтә алабыз. Шуннан гайре театр артистының аның бөтен иҗаты менә бүген хәзер сәхнәдә. Ләкин шулай да хәзер инде менә бер көнне дә күрсәтеп алдылар Гаяз Исхакыйның Алдым бирдемен. Дунаевтан да, Юкачева, да Нәҗибә апа, Идрис Мәмәшевләр, Юкачев, кыскасы аларны җанландырып күз алдына китерергә була, аларның уеннарыннан нечкәләп карарга була, осталыкларын күрергә була менә шушы телевизион язмалар аркасында. Булай безнең артистлардан инде арабыздан китсәләр, ниндидер архивларын барлау безгә кирәк, алар турында искә алып тору кирәк, яшь буынга сөйләү кирәк. Шепкинчылар, Дунаев, Наил абый турында Раул абый әйтмешли, без аны әле бал ашап үскән малай, бөтенебездән озак яшәр дип уйлаган иде дип әйткән. Чынлап та 80 яшьлек юбилеенда аны Фәрит Бекчәнтәев Голливуд артистлары белән чагыштырып сөйләде. 85 яшь тулганнан соң менә әйтерсең, Аллаһ Тәгалә менә шул яшькә кадәр җитте, шул сиңа җитә дигән кебек. Сагындыра. Аның белән соңгы бер әңгәмәдә Дунайдан Тукайдан башлап Дунайга дигән бер язган иде әңгәмә, чөнки ул уйнаган рольләрне хәзер санап бетереп булмый, тапшыруыбыз узып китәр, әмма ул бик күп төп рольләрдә бүгенге көн герое булсын, татар классикасы булсын, чит илнеке Бамаршының Фигароларын уйнаган кеше ул. Ул Исхакыйда, Туфан Миңнуллинда, Галискар Камалда бик күп төп рольләрдә. Островскийның танылган Паратовында менә дигән иде ул, төз буйлы, мәхәббәт, искиткеч талантлар. Бу яктан дөрестән дә ничектер алай дип әйтергә яраса инде, барыбер дә күңел тынычрак кебек, чөнки уйнап торган җирдән менә сәхнәдән озаткан кебек инде. Ничектер теге күрмичә торып, югалтып, кая икән ул, нәрсә булды икән дип шулай эзләнүләр, теге исән вакытта ук юксынлар булмады дип әйтүем инде. Әлбәттә аянычлы һәм көтмәгәндә, ләкин шулай да теге эшләп торган вакыттан шулай матур гына соңгы юлга озатылды. Сәнгать өлкәсендә Кирам абый менә соңгы арада аеруча инде эстрада дип әйтсәң дөрес булмый инде, әлбәттә. Сәнгать өлкәсе дип әйтик, бигрәк тә инде шундый кешеләр киткән вакытта югалтулар, Рамил абый мәсәлән, Курамшиннәр шушы көннәрдә генә нинди мирас калдырып китте, нинди байлыгы калды һәм йогынтысы калды дип әйтә алабызмы бүгенге сәнгатькә, һәм ул мирас кирәклеме бүген иң мөһиме? Рамил Курамшин белән без Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә 40 елдан артык бергә эшләдек, халкыбызга, милләтебезгә хезмәт иттек.
Сүйекле җырчыбыз Илһам Шакировка без бергә дә уйнадык, аерым да уйнадык. Советлар Союзының татарлар яшәгән төрле почмакларында булырга туры килде. Һәм инде мен татар баянчылары исемле китапның авторы буларак әйтәм. Рамил Курамшин менә шушы татар баянчылары дип аталган китапта үзенең лаеклы урынын алды. Иҗаты мәсьәләсендә булай. Рамил Курамшин күп кырлы талант. Ул баян эчендә әсәрләр язды, эшкәртмәләр бит баян эчендә. Аның җырлары да бар. Арчада бит инде Рамил Курамшин исемендәге баянчылар, гармончыларның конкурсы, фестивале уза иде түгел, әле ул һаман да бар. Ул күп кырлы талант иде. Шунысында өстәргә кирәктер. Рамил абый белән мин дә Аллаһка шөкер эшләргә насыйп булды. Кунакханәләрдә, бер бүлмәләрдә тора идек. Мин шактый яхшы беләм, аның турында язгалаганым да булды. Аның язган әсәрләре, эшкәртмәләре нигезендә сәнгать уку йортларында балалар өйрәнә бүген. Ташлар аттым булакка, һәм башкалар, һәм башка кичер болуным, менә шундый әсәрләрне алар табып, эшкәртеп, халыкка кайтарып биргән һәм шуның буенча өйрәнәләр. Бу хрестоматийный материал дип әйтик инде бүгенге көндә. Консерваториядә студентлар Әлбәттә, бөтен вузларда, хәтта Орловское трио дигән гармончылар, баянчылар триосы да бит әле бөтен Союз телевидениесында аның әсәрен уйнаганнар, әпипәне эшкәртүен. Менә шушындый легендар шәхесебез инде ул. Моннан тыш, мин үзем журналист буларак бер сыйфатын әйтәсем килә, ул ялкынлы, милләтпәрвәр публицист иде. Ул һәр вакыт шын сәнгать өчен көрәште, ул һәр вакыт профессионализм өчен көрәште, һәм шул хакта мәкаләләр язды, ялкынлы, кайнар мәкаләләр, соңгы сулышына кадәр ул шуның турында сөйләде. Күренекле шәхесләребезнең калдырган мирасы турында тапшыруыбызның икенче өлешендә рекламадан соң әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Таяр нуктасы студиясендә бу үтеп баручы елның зур югалтулары күренекле шәхесләребезне соңгы елга озату турында сөйләшәбез. Авыр тема, басыңкы тема дип әйтәсе килә, чөнки кайсы яктан килсәң дә аянычлы, әле һаман да күңелдә яңгырап тора торган шундый хатирәләр, барыбыз өчен дә дөрестән дә якын кешеләр. Алай да бу өлкәдә дип әйтик инде, менә озатабыз, соңгы елга озатабыз. Әлбәттә, сөйләшүләр күп төрле була. Кемнедер алай гына озатырга кирәкме иде дип әйтүчеләр бар инде. Аеруча журналистларга яхшы таныш дип уйлыйм инде мин. Кайта авазлар гел килеп тора бит инде. Нишәп алай булды икән? Нишәп менә ул бит моңа лаек, аңа игътибар күбрәк кирәк иде. Яки нишәп әле генә искә алдылар икән ул кешене? Нишәп менә хәзер соңгы елга озатканда гына бөтен булган эшләгән эшләрен әйтеп салалар. Моңа кадәр ни өчен игътибар итмәделәр икән дигән сүзләрне ишетәбез. Сәнгать өлкәсенә, мәдәният өлкәсенә безнең күренекле шәхесләргә игътибар дөрестән дә менә теге кими бара, һәм аларга игътибар җитмәй дип әйтә алабызмы? Төрлечә кешесенә, төрлечә әйе, алай да була. Менә мин шуны әйтергә телим. Хәтта менә бу безнең гомер буе халыкка хезмәт иткән сәнгать кешеләре үлгәч тә алар халыкны җыя. Менә бу соңгы тапкыр аларга халык аларны затырга килә һәм бу нинди татар кешеләренең, татар җәмәгатьчеләренең үзара бер аралашуы. Менә алар үлгәндә дә соңгы тапкыр халыкны үзенә җыеп калуы белән. Анда журналист буларак бит инде аларны язарга барабыз, тегесе белән сөйләшәсең, монысы белән сөйләшәсең. Күпме кеше күптән күрешмәгән кешеләр күрешә. Хәтта менә ул узату мәрәсимендә ниндидер бер татарны җыю урыны кебек. Әйе, төрле кешене кемнедер начаррак заттылар, моңа шул гына килгән иде дип сөйләнүләр була. Ну, сөйли инде, нишәтәсең, кемгә ничек язган, ансы һәрхәлдә министрлык, мәдәният министрлыгы һәр вакыт министр яки замир һәр вакыт килә, бер дә килмәгәнне белмим мин. Театрлар үзләренең шәхесләрен узаталар, язучылар үз шәхесләрен карыйлар. Менә калса нәрсә, әмма без узата беләбез шикелле инде. Кызыклы фикер дөрестән дә. Алайда инде менә шушы озатуга килгәнбез икән һәм мирас турында сөйләшә башлаганбыз икән, күренекле шәхесләрнең мирасын, аларның биографияларын, хезмәтләрен мәңгеләштерү юнәлешендә ниндирәк эшләр башкарыла һәм ул нинди принцип буенча бара? Әһәмияте буенчамы? Дөрестән дә менә быел аеруча менә шушы хушлашулар күп булды сәнгать өлкәсендә. Безнең Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы каршында билгеле булганча экспертлар советы эшли бит инде шушы мемориаль токталар.
һәм монументаль сәнгать буенча менә соңгы 2 ел хәзер без инде ел нәтиҗәләрендә берникадәр нитәбез, йомгаклыйбыз. 2 ел дәвамында 14 мемориаль токта һәм 6 һәйкәл ачылган. Менә шушы экспертлар советы карары нигезендә һәм бу эш инде билгеле булганча бөтен мәдәният оешмалары, мәгариф оешмалары айрым шәхесләр тырышлыгы белән берлектә башкарыла. Һәм инде менә ул эш белән генә түгел бит әле. Аның иҗатын өйрәнеп, мәңгеләштерү эше, аның иҗатларын, мирасын өйрәнеп, шушы эш бергә барырга тиеш. Менә Нәби Дәүлинең шигырендәге кебек, бәхетлеме кеше дөньяда яз көне чәчәк куерга каберенә дуслар килмәсә дигән кебек. Шуңа күрә бу уртак эшебез. Һәм инде ниндидер шәхси шундый истәлекләргә килгәндә, менә Луар апаның сүзен дәвам итеп, әзрәк Коля абый турында да әйтеп китмәкче булам. Кочкыннар спектаклендә гаҗәеп Качкинский дигән образ бар иде. Андагы мин кичкенә бала әле ул вакытта шундый хатирәләр сакланган, ул пәрәмәч турында, пешерү серләре турында сөйләде. Итне тупыйсың да кайнар майга шаш бер пәрәмәч. Ул вакытта менә зал тутырып, пәрәмәчнең исен, тәмен тыеп, тамашачылар тамакларын туйдырып кайтып киткән. Менә шушы ул да бит хәтер. Ул да халык хәтере. Һәм шушы менә Галискар Камал театрында шушы хәтер мәңгеләштерү өчен бик югары дәрәҗәдә башкара һәм киләчәктә дә бөтен мәдәният оешмалары да шушы югары эшне зур дәрәҗәдә башкарыр дип уйлыйм һәм киләчәктә дә шулай булыр. Менә өстәп кенә әйтәм, менә Гүзәл ханымның әтисе Габделфәт Шәрәфиев иде бит безнең артист, аның турында китап чыкты бергәләшеп. Һәм менә шулай киткән артистларның исән чакта да аларның китаплары чыган, Айлабиның да бар иде, киткәч инде бигрәк тә без моңа игътибар итәбез. Тагын шунысы да бар әлбәттә менә бу өлкәдә. Кешенең ниндидер бер якыны, үз кешесе йөрмәсә, барыбер да акрын бара бу мәңгеләштерү чаралары. Туганнарга, якыннарына да менә шулай бер киңәш итеп бирәсе килә, исән калганнарга истә тотар өчен шушы бөекләребезне, аларның да кирәк тырышлыгы. Рошания турында да менә бер генә сүз әйтеп китәсе килә, инде урыны җмакта булсын, без Мизәләдә 18 июньдә театраль сабантуйда бергәләп күңел ачтык, кем уйлаган, бер айдан 18 июльдә ул инде гүр иясе булыр дип. Менә 63 яшь ул хатын-кыз өчен, аның өчен бирәк тә чәчәк атып торган чагы иде, уйный торган чагы. Гомер буе сәламәтлегенә, бинаның шаккатайдым актив яшәүенә, сәламәт булмаса да, бик күп актив эшләр алып барды, төрле җитәкче урыннарда эшләде ул. Ничек ул үзен жәлләми, үзенең сәламәтлеге дә юк дип уйлыйдым, соклана идем, гаҗәпләнә идем. Бәлки нәкъ шуланы яшәткәндер дә менә. Гомумән театрда һәр вакыт без киткәннәрне искә алабыз, сагынабыз. Һәр вакыт сәхнә артында аларның ниндидер сүзләрен искә төшерәбез, үзләрен. Менә шулай яшь буыннар да белә инде аларның нинди булганнарын, киткән өлкәннәрнең менә шундый сүз белән күчә бара төрле истәлекләр яшьләргә дә. Бик файдалы фикерегез булды. Бер генә миндә фикерем менә аны Луара ханым әйтә башлады инде. Әлбәттә үзенең якыннары, туганнары аның мирасын саклау белән шөгыльләнсә, ул аның мирасын саклау җиңелрәк һәм аны югалган киткән кешеләребезне искә алуда инде чаралар үткәрүдә җиңелрәк. Һәм инде менә мин әйтер идем, туганнары кемнәрнеңдер өйләрендә безнең язучыларның, зур шәхесләрнең мирасы бар икән. Безнең мирасханә бар бит инде. Татарстаныбызда Фәннәр академиясы каршында бу мирасханәгә тапшырырга мөмкин менә шушы мирасны. Ул анда бөтен шартларын китереп саклана. Аны язалар, нәрсәләр тапшырылган, кайчан тапшырылган, нинди күләмдә. Монда сүз кул язмалар турында бара. Кул язмалар турында бара. Кул язмагына түгел, башка мирасында да саклау, видео язмаларны башкаларында саклау мөмкинлекләре бар. Язучылар берлегенең бер төрле кызыксынуы юкмы? Менә ул язган, бәлкем төгәлләнгән әсәрләре дә бардыр. Аларны җыеп алып бастыру мисаллары булмадымы? Безнең андый теләгебез бар. Без һәр мирасханә белән шактый тыгыз гына эшли башладык. Шуңа күрә менә бу мирасханәдә сакланган әйберләрне язучылар берлегендә дә алып, киләчәктә кемнәрдер аны эшкәртә икән, кемнәрдер ничектер укучыга тәкъдим итә икән, ул җиңелләтә эшне. Шуңа күрә менә бу мирасханәгә тапшыру ягын карасыннар иде туганнары. Киләчәктә бәлки булган иде. Киләчәктә бәлки әдәби музей да булыр, аңа бик кирәк, әлбәттә, ул бик зур гыйбрәтле хәл. Гыйбрәтле хәл, бик зур язучының баласы әйтә, әтисенең дәүләт дәрәҗәсендә чарасын үткәргәннәр. Син нишләп анда юк идең дип сораганнар моңардан. Мин анда чакыручы булмады.
дип әйтәде ул. Җәмәгать чакыру көтеп утырасы түгел, бергә тартсаң әйбәт була. Ул синең гаиләңә язучылар союзына гына йөкләп театрга кушып, телевидение җирләргә дә килмәде дип алай елап утырып булмый бит инде. Ничектер бергә эшләргә кирәк. Үз гаиләсендә кадерен аңламыйлар икән, әлбәттә ул бик сәер әйбер. Чакыру көтеп утыру дөрес түгел. Керем абый, бу яктан менә фанатикалар ягыннан килсәк, монда инде Рамил Курамшин турында гына түгел сүз, әйтик Рөстәм Вәлиев, шулай ук бит инде күренекле баянчыларыбызның берсе. Ул яктан менә безнең баянчылар мирасы алтын фонд буларак кайда саклана, эшкәртеләме дигәндәй. Максим Горький урамы 15-нче йортта, вот анда радионың барында китапханасы бар бит. Менә язган әсәрләр, элек бит китаплар бик чыгармыйдыр. Нотасын язып китерәсендә чиста итеп, аңа мөһер сугалар, печатьтеп әйтегез дип куялар да. Шушы Татарстан радионың китапханасында алар сакланалар. Аннан соң инде без ноталарны чыгара башладык, китап итеп чыгара башладык инде. Алар сатуда бар, аларны инде язмалар, музыкаль язмалар, менә шушы Максим Горький урамының 15-нче йортында саклана безнең язмалар, ансы инде музыкаль язмалар. Бая әйтеп бетермәдем. Әйттем, Рамил Курамшин исемендәге Арчада баянчылар, гармунчылар фестивале, конкурсы оештырыла. Менә Курамшинның язган әсәрләрен уйныйлар музыка мәктәпләрендә, музыка училищеләрендә һәм югары уку йортларында да уйныйлар. Менә алар саклана, алар инде хәзер заманнар үзгәрде бит. Хәзер инде китап итеп бастырып чыгалар, белән нотасы белән. Элегрәк улай бер юк иде. Хәзер улай бер бар. Андый мөмкинлек бар. Эшләргә генә кирәк. Рөстәм Вәлиевның мирасы дигәндә улы ислам, рәхмәт аңа. Менә алган теге халыкка мөрәҗәгать иткән социаль челтәрләр аша хәзер Рөстәм Вәлиевка нисбәтле бөтен видео, аудио язмалар алар бер җиргә тупланган, шуларны эшләп ята. Менә әйбәт бит, эшли бит кеше. Һәм улар эшкәртә дә әле бик. Һәм ул заманча саклану усулы. Яңартып бара һәм тамашачыга җиткереп бара бүгенге көндә дә. Журналистика өлкәсендә безнең инде тагын бер зур югалтуыбыз ул Илдар абый Низамов булды. Бу өлкәдә аның дәвамчылары бармы? Аның мирасы, аның йогынтысы сизеләме һәм ул эше дәвам итәме дип сорыйсы килә. Илдар абыйның дәвамчысы Илдар Кыямов басып тора. Һәрхәлдә ул безнең ялгышларны элек Илдар абый төзәткән кебек Илдар төзәтә. Хәзер аннан безгә хәбәрләр килгәләп тора. Син шушы әйберне дөрес язмагансың, син монысын да дөрес кулланмагансың дип. Аның дәвамчысы мин Илдар дип саныйм. Әйе, Илдар. Юк, мин алай әйтмәсем, мин галим түгел, мин бары тик журналист гына һәм Илдар абыйның яхшы укучысы гынадыр. Булгар моны ахырысы. Илдар абыйның яхшы. Әлбәттә, мин Илдар абыйны бик тирән ихтирам белән искә алам. Чөнки менә журналистка кирәкле предметларны бөтенесен нулдән башлап укыта башлаганда, менә балалар дәфтәр битенә язмагыз. Аны кемдер аягын сөртеп ташларга мөмкин. Стандарт кәгазьгә язарга кирәк, скрипка белән бер китергә кирәк. Менә шуннан башлый иде ул эшне. Менә бу журналистның көндәлек хезмәте. Шушылардан башлап инде әдәби редакцияләү, тел культурасы, сүзләрне сайлау, менә шушындый стилистика мәсьәләләрен тирәнтен өйрәткән галим. Менә андый кешеләрне мин бүтән белмим. Татар журналистларын бик каты җитми. Әйе, радиода да эшләгән кеше, тел культурасы буенча китаплары бар, галим, филология фәннәре докторы, профессор. Менә шушындый шәхесләребез кызганычка каршы бик мактанырлык түгел. Театрның директоры булып эшләгән Роберт Шәймәрданов турында да бик яхшы сүзләр белән генә искә алыр идем. Шулкадәр театрны яраткан кеше. Мансур Шихапов да үзе менә дигән оештыручы һәм шагыйрь җанлы кеше. Андыйларны һәрвакытта да булмый. Риза Вәлиевның да поэмаларын укып, аның белән гел шундый самими бала күңеле белән яшәгән шундый матур ханым булды. Земфира Дасаева, ул Тинчурин театрында хәзерге театрда күпшә чакта эшләде. Искиткеч талантлы, укымышлы, җаваплы итеп карый торган сәхнәгә булдыклы, ярдәмчел, менә аларның һәрберсе турында да шундый күп матур. Зөфәр Гыймаевны да әйтеп китәсем килә. Рәссам безнең театрның фойесында ул менә дигән портретист иде бит. Biz аңа гел бирә идек артистларыбызның рәсемнәрен ясарга. Соңгы авырган чагында мөрәҗәгать иттек Шәүкәт абыйны, Биктимировны эшли алмассыңмы дип. Чөнки башкаларныкы уңышлы түгел. Һәм уларны менә дигән итеп эшләп китерде. Ул хәзер безнең театрда эленеп тора. Барсының да рухлары шат булсын. Искиткеч талантлы шәхесләр. Без аларны онытмыйбыз әлбәттә. Әлбәттә, югалтуларыбыз да күп һәм зур шәхесләр, күренекле шәхесләр һәм алар турында бик озаклап сөйләргә була, билгеле.
Кеше китә, җыры кала дип әйтәбез. Ләкин аларның калган җырлары нәкъ менә безгә кирәк бүгенге көндә. Алар безнең өчен әһәмиятле һәм киләчәк буынга тапшырылырга тиешле. Аларның фикерләрен чагылдыра торган хезмәтләр, әлбәттә. Һәм аларның сакланышы, аларның ни дәрәҗәдә хөрмәттә булуы бүгенге көндә бездән хәзерге буыннардан тора. Шунысын онытмасак иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.